Яна тура эфирдабы ертеңгі минуттарда үр яңы клип һәм яңы түгел, әмма яңы олыш алған китап турасында һөйләшергә итәп тотабыз. Студия қонағы Башқұртстанның атқаданған артисі Сағидулла Байегит. Сәлам, Сағидулла. Уағалейкум ассалам. Сағидулла, біз сені көріп шатпыз. Рахмат. Китап турасында, клип турасында һөйләшер алдынан, мәйдә бәлки ана шул әйткән кызыкындырырлык клипті қарау өтәйіктер. Мен риза. Һин сәхнәләй икәнде, тамашасыға үҙең клибыңды тәҡдим ит һат. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, хөрмәтле йәмәғәт, рәхим итегеҙ, өр яңы клип. Айырылды түрлі яқтарға, әшуайда иркем келifte, алыштырмам уны яттарға. Араларда алыс жолдар бар инемде бит арымай, ысырашырға күпме жолдар бар, нисек түдермен ұңғағынмай. Seskeler köyüp karyoğa, xatirletip yemlim ankisen, muyıl seske atan tuvaylarga, yürgenine iken nur kisen. Turmuş yolları bıkşu kiste, ayırıldı türlü yaktara, şu ayda yürkem gelifte, alıştırmam onu yattarga. Aralarda alış yollar var elimde bit arımay, ısraşırga küpme yollar var, nisek gülermen umağınmay. Мына нисектер шулайырақ, біздің Сағидулла ағайыбыз яштар менен ушундай клип тәқдим етті. Әйткәндә бұл клипті былтыр яз. Мына былтырғы яздың мойыл сәскелеріне оқшап тұра. Әйе. Былтыр түшігән һәм біләгідна, бұл клип һеҙҙең бір ай самаһы элек, бір айға тулдымы юҡмы? Bir 3 adına samahı hemen bana beylenişte silderini kise maksus röşte inip qaranım bunun küpme qarağan prosmotoru küpme eken deyip hem bunda bilagim 3490 eket bu beylenişte. Bu beylenişte YouTube'da kübürek. YouTube'da kübürek mi? Kübürek. Ol bana şu yırdardan kliptardan internet silterindagi kübürek qarauı yırdan kliptin reytingin bildele ala mı? Nideydir kimelde elbette bir bildeleyinde. Mesela qayhi bir Біздің яңырақына сыққан бір 2 ай электр сықтай бетінде студияла қонақ бұлдылар. Біздің
мәшһүр Хөрмәтле Газалиевич менән ул катнашкан клипта РНТның клибында олар бик тиз бәйләнештә бик күп әйтәгән. Бүгенге көндә ул хатта беренче урында торалар дип уйлыйм. Көненә генә әллә инсә 1000 клип сыга. Чөнки кызыкны инде ул үзенчәлекле шунда килеп булып чыкты бит инде. Мәсәлән, безнекенә килгәндә инде ул без күптәр, безнең инде комментарийлар бик күп, көчле бара. Төрле Яхшы. Менә ошо клипка монда да теге Вице Моргунов Никулиндан да үзгә алганыгы битендә ниндәй комментарий? Әрләйдәрме, тәкъдим иткәннәрме, теләкме? Кемдер әйтә инде, безнекеләргә ярай гына бара. Булган өчен дигән һәммәгәрәк кемдер әйтә инде, бик яхшы, кызык булган дип кемдер, без инде әлбәттә теге аслапта менә ошо шайыр болай қалды дегеннәк төсле төшөттөгүндө. Бул шайыр өсөн әйдә егеттер бер йырлай қалды дигән күгәрә килеп чыкты инде. Әйткәндә менә бай әйтүтен сөйгүт хәзер Ян, Әлмир һәм бай егет булып киткән составка яшәде. Демәк ошо составта әле гастрольләрдә йөри. Слапта шулай, был состав менән без инде хәзер 7-8 ел тирәһе йөрибез гастрольдә бергәләп, бик бер-беребезгә әсәлеп тә алдык инде. Безне беләләр ошо состав менән көтүп тә калалар инде, чөнки ниндидер елдан-ел программаның исеме лә үзгәреп тора, һәм сценарий да үзгәреп тора, әмма ләкин барыбер кеше йөри дип әйтергә кирәк, һәм составта әлбәттә безнең бунан тыш тагыла икенче кызларыбыз да кушылып китә, башка егетләр, кызлар да кушылалар инде. Менә шундай урысча әйтмешли основной костяк. Сагырлар артыннан демәк яшьтәр иярә. Булай, әлхәмдүлилләх. Менә безнең әле өстәлебездә Сәгыйд Сәгыйдулла дигән китап тора. Аны әйткәндә бул 1 ел элек аның презентациясын һөйләгәнек һәм ул нисектер һин үзең әйтмешләй, ел буена нисектер теге шым бардылар. Хәзер нисектер яңа һулыш алгандай. Әле китапханага ала сакырып презентация эшләгәндәр, халык арасында теге, күбрәк бәхәс, фикер алышулар йөрү нимәгә бәйле һуң? Без бит инде һәр вакытта ашыгабыз бит инде, кабыланабыз, ничек дөньяны этәргә бүгенге көндә бигрәк тә хәзерге заманда өйрәнеп тә алганбыз шулайрак. Күрәһең, мин дә үзем ничектер кабыланганмындыр инде. Менә сыгардым да тиҙрәк халыкка Башкортстан дәүләт концерт залында үткәреп бердем дә, шуннан кызык кына галәмәт шикелле уяныр дип инде. Әмма ләкин һәр нәмәнең үз вакыты бардыр, күрәһең. Сабырлык кирәк бит инде. Тәүсиратта менә шу 1 ел эсендә үзем дә хатта аптырай төштем, чөнки кемдер беренче 500 дана сыгаргайнык, ошо дана бетте инде хәзер. Хатыда юк, бетте дип әйтергә кирәк. Кеше һорай башлады, нисектер менә концертларда һорайдар, кызык кыналар, үзләренең бала сактары менән тиңләйдәр. Хатта тугандарым да менә бүләк иткән тугандарым. Шулар әле укымаган булган, менә 1 ел үткәч кенә укып сыгып, шылтыратып котланлар менә 1 ел үткәч. Шуңа күрәһең, кешенең кайһы вакытта кайбер әйбергә кызыккануы һоңракта уяналар. Бул китапта без белмәгән нинди фактларда әле менә безнең 2 минут кына вакыт турып калды. Нинди факт әйтергә алып әйтеп үтернең? Кыска кына әйтеп әйткәндә, бunda Яшерин Батырның түгел, бөтәһе дөрес язылган. Дөрес язылган. Барыга дөрес, беренә курыкман, дөресен язды. Демәк, фактларда әйтеп тормайм. Фактларда туктала башлаган да фактлар бик күп. Менә әле безнең телевизорда шылтыратып кызык кыналар. Сәгыйдулла касан күгәрсен яктарына килә дигән һорау. Әле гастрольдә гүрләтәм битендә. Гастрольдә моны яңрак кына Чаллы яктарында, Белләрт районы буйлап йөреп чыктык инде. Хәзер Сибай, Баймак үзебезнең туган яктарга дип әйтик. Барып, Алла бирһә, куандырыбыз дип яңа программа. 22 сезон инде бул хәзер минем карамакта һәм шулай да булып киткән. Яки сәскәләр давай дип атала бу программа исеме. Яки сәскәләр давай. Менә әле Хайбуллалар сәскәләр әзерләгәннәр. Касанрак килә диләр? Хайбуллалар, Алла бирһә, 17 апрель була. Актёрда. Һәм һәр бер ердә ошо китаптың презентация, китапман танышырга һәм оның менән якындадрак қолга алырга мөмкинлек бар. Буның презентация 1 ел йөренек бедер. Хәзер инде презентацияны китапта Алла бирһә тагыла сыгарып өлгерһәм инде икесе данаһын хатыда булыр. Әле генә һорайдар, тагыла сыгарасактармы? Сыгарабыз мутлак рәвештә, мен ханыһында урысча тәрҗемәһен сыгармын дип уйлыйм. 1-2 елдан бул демәк китап теге иң популяр китаптарның береһе булуын теләйек. Популяр һәм әлегә ул бердән-бер генә китап, автобиографик, бөтен артистларга. Стәрле баштар һеҙҙе үтенеп концертка саҡыралар. Нимә дип әйтәйек?
Бары планы бар, ярай. Алда бол хазыр теләк, эштән ямтаба йөрәк дигәндә Сәгыйдулла мотлак рәвештә һеҙҙең тарафтарға барып сығыр әле. Сәғидуллушка булды безнең студиябызда қонақта, Башҡортостан атҡаҙанған артисы. Сәғидулла, ҡайҙа йөрөһәң дә юлың имен булһын. Китаптарың популяр булып безнең халҡыбыҙҙың ҡулына күберәк эләкһендәр һәм ундағы факттар малар һинең турлы алып яҡынданыраҡ танышырҙар. Уңышлы көн, рәхмәт. Имен сәфәрҙәр. Әлегә һүҙ яңылтар хеҙмәтенән коллегаларға.